Менә, бу безнең бүлмә. Хәзер ачып керәбез. Абау, Илдар. Бу бит бик кечкенә бүлмә. Кара, монда бернинди уңайлыклар да юк. Урындыклар, өстәл, җиһазлары күп түгел. Менә сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Илдар, кадерлем, борчылма. Без бүген өйгә кайтыйк. Бу бик үк әйбәт кунакхана түгел. Монда бернинди уңайлыклар да юк. Бүлмәгә килеп керү белән үк бик тынчу, һава юк. Мин бит шәһәр читендәге кунакхананы махсус сайладым, Әлфия. Монда табигатькә якын, сиңа да миңа да уңайлы булсын дидем. Иртән кояш чыгуын, кич кояш баюын карарбыз дип уйладым. Илдар, без синең белән иртәгә табигатькә чыгарбыз. Кояш чыгуын һәм баюын шунда карарбыз. Күңелле ял итәрбез. Бәлки дусларыбызны да чакырырбыз. Әмма бу кунакханәдә калмыйбыз. Мин монда тукталырга теләмим. Ял якты истәлек, матур хатирәләр булып күңелдә калырга тиеш. Ачуланма, кадерлем, кайтыйк. Кичер, Әлфия. Син миңа ачуланма. Бу начар истәлек булды. Мин синең туган көнеңә матур сюрприз ясарга теләдем. Минем сюрприз барып чыкмады. Юк. Бу начар истәлек түгел. Бу безнең кечкенә сәяхәт. Иртәгә без күңелле ял итәрбез. Су буена, үзебез яраткан тау янына барырбыз. Яме? Син мине фотога төшерерсең. Мин табигатьтә фотога төшәргә яратам. Бәлки чынлап та табигатьтә ял итәргә дусларыбызны да чакырырбыз.